في ليلة من الليالي لست أدري ما تراني ظلمة تغمرني يا رب الأرض ضاقت والسماء وقلبي ما عرف الضياء والدمع بات يبكي Әссәламә галәйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ, хөрмәтле видео тапшыру караучылар. Субханаллаһи вә бихәмдихи, субханаллаһил газим. Аллаһуммә салли вә саллим галә нәбиина Мухаммәд. Без сезгә бүген ноябрь аеның видео журналын тәкъдим итәбез. Рәхим итеп карагыз. Алдагы берничә минутта. Яңа мәхәлләдә Мәүлет кичәсе. Әбу Хәнифә мәчетендә Казан кунагы. Мәдрәсә шәкертләре җиңү яулады. Мәдрәсәбездә кунакта район башлыгы. Иске зиратта өмә. Икенче ноябрь көнне Әбу Хәнифә мәчетендә хатын-кызлар белән Мәүлет кичәсе оештырылды. Мәүлеттә якын тирәдә торучылар, намазга йөрүче һәм кунаклар катнашты. Ахшам намазы укылганнан соң, мәчет имамы Шамил хәзрәт Вәлиуллин Мәүлет ае турында кыскача вәгазь сөйләп, Мәүлет касыйдәләрен укыды. Районның мөслимәләр оешмасы җитәкчесе Гелира ханым Шәйдуллина оешманың эшчәнлеге белән таныштырды. Без инде һәр елны Мәүлет бәйрәмен үткәрә торган идек. Бу беренче ел түгел. Без Западный Хаҗилар мәчетендә Хаҗилар мәчетендә дә үткәрдек, Сахарный мәчетендә дә үткәрдек. Халык бик күп була торган иде. Һәммәгезгә дә алдагы көннәрегездә исәнлек булып, Раббым бер Ходаем, бергә-бергә шушылай эшләргә насыйп булсын. Без тырышабыз, тырышабыз сезнең өчен эшләргә. Менә бу чараларны үткәрәбез сезнең өчен, сезнең өчен. Шуның өчен дә килергә тырышыгыз. Һәрбер, һәрбер үткәрелгән чара, ул барысы да сезнең өчен. Кунак булып килүче абыстайлар мөнәҗәтләр, шигырьләр башкардылар. Хөрмәтләгән савап кетсен, Изге Мәүлет ае туды. Хакның рәхмәтләре бик зур, Җирне, күкне каплады нур. Ачты безгә тугры хак юл, Изге Мәүлет ае туды. Миңа җәннәт булыр микән, диди Муса. Сиңа җәннәт булыр, Муса, Корбаннарың кабул булса. Сиңа җәннәт булыр, Муса, Корбаннарың кабул булса. Безнең инде сөекле пәйгамбәребез дөньяга килгән. Инде Шамил хәзрәт аңлатып үтте, аның тормыш юлын, аның ничек туганын, аның ничек яшәгәнен сөйләп үтте инде безнең әниләргә, безгә. Алла Тәгалә рәхмәт кылсын. Күбрәк ди файда ит, күбрәк яхшылык эшлә ди, кешеләргә карата ди мәрхәмәтле бул ди, шәфкатьле бул ди, кешеләргә файда китерергә тырыш бу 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 нидә бу дөньяда күбрәк ди. Шул. Динебезне зинһар саклагыз, дип васыять итеп әйтеп калдырган. Бу дөньядан пигамбәребез иртә киткән, аның гомере иртә өзелгән. Һичкайчан да мөэмин-мөселманнар чыгармагыз аны исегездән. Госман мәчете мөгаллимәсе Равия абыстай мәҗлесне йомгаклап, илгә-көнгә догалар кылып тәмамлады. Раббым, дөньяларыбызны тыныч кыл да, Раббым Алла. Укулар барса иде, Раббым Алла, шушында. Аллаһы Тәгаләгә генә ышанырга, Анардан гына сорарга, Анарга гына, Раббым Алла, Үзеңә генә, Үзеңнән генә үтенеп-үтенеп сорыйбыз, Раббым Алла. Бирсәнә безгә саулык-сәламәтлекләр, бирсәнә тынычлыклар, Раббым Алла. Гөнаһларыбызны гафу итсәнә, тәүбәләребезне кабул кылсана, тәгать-гыйбадәтләребезне сәваплы кылсана, Раббым. Раббәнә лә тузиг кулүбәнә бәгъдә из һәдәйтәнә вә һәб ләнә мин ләдүнкә рәхмәтән иннәкә әнтәл ваһһаб. Аля Таһа Расулилла салатулла Унынчы ноябрь Абу Хәнифә мәчетендә Ярдәм мәчетенең мөгаллиме Фәнис хәзрәт Мингараев булып китте. Һәр сишәмбе көнне Әбу Хәнифә мәчетендә атналык вәгазь кичәләре үткәрелеп килә. Казан хәзрәте үзенең оста сөйләме белән җыелган халыкны таң калдырды. Ул үзенең тормышын ислам дине белән бәйләп яшәве, үзе белән булган хикмәтле вакыйгалар турында сөйләде. Вәгазь кичәсенең икенче өлеше булып Фәнис хәзрәт турында төшерелгән фильм каралды. Хәлебезне, шушы бердәмлегебезне бәрәкәт, сәгадәт итсә иде. Я рәхмәтле Раббыбыз, шушы гамәлләр дәвамлы, шушы гамәлләр игелекле һәм шушы гамәлләрдән һәммәбез дә бер нур, сәгадәт, игелек алып, я рәхмәтле Раббыбыз, алгы көннәргә дә Ислам нурында, Ислам нигъмәтендә, Исламның татлылыгында үзебез булып, якыннарыбызга да шушы игелекне күндереп, Тазалык, саулыкта, Алла Сүбхәнә Тәгаләнең игелегендә булырга һәммәбезгә дә насыйплар булса иде. Аля Таһа Расулилла салатулла. 19 ноябрь мәдрәсә шәкертләре Казанда дини олимпиадада катнашты. Казанда Татарстан Республикасы дини уку йортлары студентлары арасында ислам фәннәре һәм гарәп теле буенча олимпиада үткәрелде. Быел әлеге чара Татарстан мөфтияте тарафыннан Казан ислам университеты белән берлектә икенче тапкыр үткәрелде. Белемнәрне сынау бәйгесенә республикабызның барлык мәдрәсәләреннән Казан, Яр Чаллы, Әлмәт, Кукмара, Буа, Мамадыш шәһәрләре һәм Ютазы районы Урыссу бистәсеннән 50 гә якын егет һәм кыз катнашырга теләк белдереп, Казан башкаласына килде. Дин нигезләре, гакыйдә буенча, Буа мәдрәсәсе шәкертләре Бекболот улу Кыялбек беренче урын, ислам хокукы, фикх буенча Данир Җәләлиев икенче урын яулады. Җиңүчеләргә дипломнар һәм бүләкләр тапшырылды. Афәрин, егетләр, Буа мәдрәсәсенең абруен күтәрдегез! дәвамлы булсын. Аля Таһа Расулилла салатулла Районыбыз башлыгы Ранис Рафисович Камартдинов мәдрәсәдә булды. Ранис Рафисович андагы яшәү шартлары белән танышты, укыту-тәрбия эше белән кызыксынды. Мәдрәсәдә укыту-тәрбия эше өч төрле формада алып барыла. Көндезге, көндезге читтән торып һәм читтән торып. Монда барлыгы 285 укучы белем ала. 35 укучы мәдрәсәдә яшәп укый. Аларга белем һәм тәрбия бирү өчен барлык шартлар да тудырылган. Өч мәртәбә кайнар ризык белән тәэмин итү дә оештырылган. Мәдрәсәгә мәктәп укучылары да бик теләп йөри. Алар монда мәктәптән бушаган вакытта киләләр. Балаларга дин нигезләрен тәҗрибәле укытучылар һәм Коръән-хафиз бирә. Аля Таһа Расулилла салатулла сәлам. 28 ноябрь Иске зиратта чистарту эшләре башкарылды. Игътибарыгызга Буа телевидениесе төшергән сюжетны тәкъдим итәбез. Чираттагы зиратны оештыру өмәсенә җыелабыз. Менә 8 тулды инде. Без инде быел җәйлектә андый оештырулар күп чакырылды. Менә монда инде безнең администрация тарафыннан оештыру төрле организациядән киләләр. Әйе, безнең инде менә Төрле оешмалар, мәктәпләр, әлхәмдүлилләһ, ЦКР, менә УК, Батыр, бөтен спорт белә катнашучылар бар да килә, әлхәмдүлилләһ. Менә бу ахыргы була торган әле быел, чөнки кар ява бара. Әгәр кар тирәнгә китсә, тагын кереп тә булмый. Бик күп эшләр башланды, башкарылды. Әйе, менә тагын да инде бүген өметләнәбез, күп кенә территорияне чистартып алырбыз дип, иншалла. Халыкка рәхмәтебезне белдерәбез, администрациягә шулай ук битараф булмаганлыгына, әйе, аларга да рәхмәтне белдерәбез. Аля Таһа Расулилла салатулла. Эфирыбыз шуның белән ахырына якынлашты. Студиядә сезнең белән мин, Лилия Вәлиуллина булдым. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Яшәвебезнең кыйммәтен белеп, тәмен тоеп яшик, кардәшләр. Үткән гомер аккан су кебек, кире кайтмый. Яшәвебез үкенечле булмасын. Бу якты дөньяда изгелек кылсак, ахирәттә мул уңышын күрербез. Иншалла. Әссәламәгаләйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ хөрмәтле видео тапшыру караучылар. في ليلة من الليالي لست أدري ما تراني ظلمة تغمرني يا رب. الأرض ضاقت والسماء وقلبي ما عرف الضياء.